Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезнең белән мин Резида Саляхова. Бүген студиябызда кунакта актриса, вокал, сәхнә теле һәм актерлык осталыгы укытучысы Гүзәл Сибгатуллина. Гүзәл, сәлам. Исәнмесез, Резида? Бик шат сине үзебездә күрүебезгә, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Тагын шуны да әйтик әле тамашачыларга, иң мөһиме, Гүзәл безнең укытучы гына түгел, актриса гына түгел. Ул бөтен кеше белгән нәни Йылдыз Арслан Сибгатуллинаның әнисе. Шулай бит. Синең горурлыгың алар синдә икәү. Әлбәттә, егетләр турында бераз соңрак сөйләшербез, әйдә иҗатың турында сөйләшик әле. Ничек өлгерәсең барсына? Укытасың? Театрда уйнадың, фильмнарда төшәсең, чаралар алып барасың. Ничек менә үзең туймыйсыңмы шушының хәтле вакыйгаларда кайнаудан, армыйсыңмы? Әллә шулай булырга тиешме иҗат кешесенең тормышы? Дөресен генә әйткәндә, өлгермим. Менә шуңа театрдан киттем инде мин. Ну, ул гына сәбәпле түгел, чөнки безнең монда дәванидәр, алар Казанда түгел, шуңа күрә театрдан китәргә туры килде. Димәк, балаларга багышларга булдың инде. Озак кына уйладым һәм әйтәм, хәзер инде балаларга мин күбрәк кирәкмен, мин балаларга хәзер белемнәр бирергә кирәк, аларны йөртергә кирәк, төрле түгәрәкләргә. Шуңа күрә инде иң беренчесе без бит инде Арслан белән еш кына концертларга йөрергә туры килә. Ул Казанда гына түгел, ешрак Мәскәүдә концертлар була, чыгышлар, төрле тапшыруларга чакыралар. Шуңа менә киткән вакытта инде Арсланның опера театрында Сөембикә спектакле чыга иде һәм үз театрыма чыгам, Арсланның премьерасы чыга. Һәм мин озак кына уйладым да, әлбәттә, Камал театры минем өчен ул минем туган йортым. Мин театрга чын күңелдән бик рәхмәтлемен. Барлык актерлар, алар минем туганнар кебек. Әлбәттә, мин театрга премьерларга йөрим. Хәзер күбрәк балалар белән бер спектакльне калдырмаска тырышабыз. Менә Арслан аркасында инде, Арслан аркасында гына түгел. Минем ирем ул, әлбәттә, ул ярата, театрны ярата, сәхнәне, сәнгатьне ярата. Әмма ләкин менә әгәр дә син мине өйдә җылы ризык белән каршы алсаң, мин сиңа бик рәхмәтле булыр идем дип, шундый ишеткәч, шундый сүзләрне мин әйтәм, хәзер гаилә һәм балалар миңа кадерлерәк урында. Өлгерергә, әгәр дә менә шул сорауга, минем шундый сорау җавабым, әгәр дә мин өйдә генә утырсам, әгәр дә мин бер кая чапмасам, мин үләмдер инде, чөнки миңа гел менә бу мотор эшләргә тиеш. Төнлә йокларга ятканда иртәгә нинди көн була, ничегрәк кемнәр белән очрашам. Әгәр дә берәр нәрсә иртәгә юк икән, уйлап чыгарам, нәрсәдер эшләргә кирәк, яңа очрашулар уйлап чыгарам. Менә гел хәрәкәттә булырга кирәк, чөнки иначе хәрәкәттә бәрәкәт. Тик шулай да Камал театры минем туган өем дидең, туган өйгә, туган илгә әйләнеп кайту бер кайчан да соң түгел. 10 елдан соң әйләнеп кайтучылар да бар, шуңа күрә кем белә, барысы да Аллаһ Тәгалә кулында, бәлки әле насыйп булыр. Амин, шулай булсын. Һәм саубулашканда да, театрдан киткәндә дә миңа безнең труппаның мөдире Исрафил абый шулай әйтте. Гүзәл, монда кайтучылар бик күп булды, шуңа күрә безнең ишекләр синең өчен ачык. Шулай барсы да Аллаһ Тәгалә кулында. Шуннан да бәлки әле сине Камал театр сәхнәсендә кабаттан күрергә насыйп итәр. Безгә дә яраткан тамашачыларыңа да Алла бирсен. Тамашачылардан да бик күп сораулар килә, кайчан сезне яңадан театрда күрербез, сәхнәгә чыгыгыз, инде бик сезне сагынабыз дип, мондый сүзләрне ишеткәч, әлбәттә, минем күңелем әллә нишли, һәм кем белә. Ләкин син шулай да иҗаттан китмәдең, фильмнарда да төшәсең. Шуңа күрә сине яраткан тамашачы син экраннар аша күреп соклана, шатлана. Шулай да мөмкинлекләр бар, шулай бит. Син иҗаттан ерак түгел, иң мөһиме шул. Чөнки иҗат кешесе иҗаттан башка яши алмый. Шулай яши алмый. Шулай. Менә син 14нче Казан мөселман киносы фестивален алып бардың, һәм менә шушы зур мәртәбәле чараны алып барганда үзеңә нинди яңа ачышлар ясадың, нинди тәҗрибә алдың, әйт әле. Беренчедән без бит инде Камил Ларин белән алып бардык, ул тапшыру түгел, чараны. Һәм без күптән түгел генә аның белән Кире фильмында бергә уйнадык, ул минем партнер буларак. Шуңа күрә бик кыен булмады, әмма ләкин бик дулкынландыргыч булды. Чөнки
Ул бик зур чара. Кунаклары, тамашачылар да бик дәрәҗәле һәм беренче иң башында мин бик дулкынландым. Аннан соң инде ничектер менә китте инде ул шулай рәхәтләнеп алып бардык шул чараны. Һәм чакырганнар өчен мин бик зур рәхмәтлемен. Ул бик яңа этап булды, бик кызык булды ул. Шулай. Бу фестивальнең үзенчәлеге нидә? Үзенчәлеге нидә? Мөселман киносын дөньяга күрсәтергә. Һәм монда Казанга килүчеләр бик күп. Яңа кешеләр Казанны күрәләр, Казанны икенче яктан беләләр, татарларны, мөселманнарны икенче яктан беләләр. Демәк, бу шәһәребезне, милләтебезне бөтен дөньяга чыгару өчен тагын бер форсат. Әйе. Яхшы. Гүзәл хәдистә балаларыгызга биргән һәр нәрсәдә гадел булыгыз диелгән. Әлбәттә, син олы улың Арыслан һәм кече улың әскәргә тигез дәрәҗәдә тәрбия бирүеңдә бернинди шик юк һәм була алмый да. Менә малайлар бер-берсеннән көнләшкән чаклары буламы малайларның? Менә бу сорауны еш кына миңа бирәләр. Чөнки Арыслан абый йолдыз, әскәр маңа ничек карый? Әни нишләп аны гына чыгарасың, нигә мин сәхнәгә чыкмыйм димиме? Менә мин Арысланга 3 яшь булганда бит инде ул туган тел белән бөтен дөньяга танылды. Һәм хәзер әскәргә шулай ук 3 яшь, ләкин ул әзрәк икенче әскәр. Ул шулай ук аның шулай ук әскәрнең ишетү сәләте бик әйбәт. Ул бик аның актерлык осталыгы да көчле әйе күренә. Әмма миңа калса әскәр ул әзрәк икенче. Ул күбрәк техниканы ярата. Ул бер самолетны калдырмый. Әгәр дә самолетны күрсә инде һавада очканын, самолет дип мәйтәм, син командир корабля буласыңдыр инде мәйтәм. Ләкин менә мәсәлән Арыслан җырларны, шигырьләрне ятлаганда әскәр тын гына утыра ул. Һәм кинәт кенә бөтен репертуарны белә ул. Я люблю тебя жизнь белә. Шекспирны белә. Бездә шакатап шулай бөтен жестлар белән чыга, матур итеп сөйли ул аны. Кичә менә без хәзер инде Арыслан белән яңа монолог әзерлибез. Мальчишки-бальчишны. Ул бер конкурска әзерләнәбез инде. Ул садиктан шундый шәһәрдә узатырган бер бәйге, шунда әзерләнәбез. Һәм мин инде Арыслан шигырьләрне сөйләгәндә әскәргә күз салам. Ничек карый, ничек тыңлый. Ул булай тыңлый, аннан браво дип ул аны хөрмәт итә, ул аны ярата, ул аның белән горурлана Арыслан белән. Шунысы белән ул миңа бик кадерле инде менә бу мизгелләр. Әмма менә ул теге мактану кебек булмасын, әмма менә лучше всех тапшыруына әйтәм җибәрим әле әскәрнең бер үзеген. А что у вас, Михалковны җибәрдем мин аны. Һәм шул көнне безгә җавап килде. Искиткеч сезнең малайыгыз Арыслан кебек шук, сәләтле, тагын инде видеолар җибәрегез әле, пожалуйста, дип, без бәлки без аны чакырырбыз дип, шулай да. Димәк, беренче каналдан әскәрне дә көтәбез Алла өчен. Бәлки, мин теге ничек татарча заранее дип әйтмәм. Алдан әйтеп куйып. Алдан, әйе, әлбәттә алдан әйтергә ярамый, әмма менә шундый безнең кызык кына момент булды инде менә. Бәлки насыйп булыр. Бәлки насыйп булыр. Шуңа күрә әлбәттә без әскәргә дә бик күп игътибар бирәбез. Арысланга да. Biz bir de әскәрне айырып калдырмыйбыз. Тик шулай да малайларның бит инде сугышкан чаклары, тарткалашкан чаклары буладыр. Була, әлбәттә. Ничек чыгасыз әлеге ситуациядан? Әйе, безнең әскәр күбрәк ул ни ситуацияны стен тота ул. Әйе, Арыслан ул безнең бик ул йомшак күңелле. Һәм ул теге әскәр аны кыйнаса да ул җавап бирергә яратмый. Бәлки инде кичкенә булганга ул аны аңлый. Шуңа мин абый дип түзә инде. Түзә. Бик күп нәрсәләргә өйрәтә ул аны. Ва әлбәттә беренче балаларга без күбрәк игътибарны бирәбез, күбрәк өйрәтәбез. Икенче бала ул инде абысына карап, апасына карап үсәләр. Шуңа күрә алар бер-берсенә карап көнләшеп үсмиләр. Киләчәктә дә егетләр шулай бер-берсенә игътибарлы булып, ярдәм кулы сузып яшәсеннәр. Без сәхифәбез белән дәвам итәрбез тапшыруыбызны. Тимергали хәзрәт Юлдашев бүген нәкъ менә балалар тәрбияләү темасын күтәрер.
Баланы тәрбияләгән вакытта аны туганчы түгел. Иләнешкәнче үк аның тәрбиясе турында уйларга кирәк инде. Чөнки фәнгә әйләнеп кайтыйк. Генетический данныйлар бар бездә. Аны әле бер кешедә инкар иткәне юк. Бер кешедә әтмин әйтмәде аны. Алар бар. Алар бик каты бәйле киләчәк буын белән. Бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Әгәр дә син әле өйләнешкәнче үзеңне тәрбиялисең икән, хәерле юлда булып, хәләл ризык ашап, хәерле бәндәләр белән аралашып, ул бик каты киләчәк буынга ул бик каты киләчәк буында күренәчәк. Шуңа күрә баланы тәрбияләргә кирәк әле өйләнешкәнче. Аннан соң баланы яңадан тәрбияләргә теләсәң, өйләнешкәннән соң да тагын ниндер бер әйберләре бар, теге мәрәсимнәре бар. Мәсәлән, ир белән хатын никахлашканнан соң бергә калгач, дугалар укырга тиеш, намаз укырга тиеш, Аллаһтан хәерле бәндә сорарга тиеш. Үзенә күрә бер тәрбияләү усулы бу. Шулай ук. Бала туды, әлхәмдүлилләh. Бала әле ана карында булганда да тәрбия дәвам итә. Хәләл ризык ашарга тиеш. Чөнки ризыктан тезелә бала. Ана ашаган ризыктан. Шулай итеп дәвам итә тәрбиясен. Тугач, әйтик, азан әйтергә тиеш, һәм башкалар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтеп калдырган сөннәтләрне үтәргә тиеш. Һәм инде баланы кичкенәдән үк мәчеткә алып барырга, китап эшләренә җәлеп итәргә, хәерле вәгазьләр, хәерле насихатлар тыңлатырга, алар белән әңгәмә корырга, аларга хәерле сүзләр әйтергә, насихатлар бирергә, даими рәвештә алар белән эшләргә. Әгәр дә бала сине тыңламый икән, әгәр дә бала әшәкләнә икән, белегез, бу адәм баласының гынахысының үзеннән. Бер мисал гына китерәм. Мисаллар күп, бер генә китерәм. Хасан әл-Басри, Абу Ханифа хәзрәтләре белән дә булган хәл, шундый хәл булган. Хасан әл-Басри Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның ягъни ул табигиннәрдән саналган кеше. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның сахабаларын күргән кеше. Уйлап карагыз. Моның баласы шауып йөгереп тегендә әйбер ала, моннан әйбер ала, әдәпсезлек күрсәтәдер иде инде. Маңа килделәр дә халык, хәзрәт, без сезне бик хөрмәт итәбез, беләбез инде. Менә малайга шулай әйтә, берәр сүз әйтмәссез микән ди. Ул малайны чакыртып, аңа сүз әйтми, кышкырмый. Без шулай дидек, ник эшлисең, ник булай эшлисең дип, баланы кыерсытып, акырып, бакырып, куркытып эшләргә мөмкин. Шулай бит. Ләкин ул бер нәрсә эшләми. Ул хатынын чакыра. Хатын ди, син теге яки бу вакыт йөкле булганда берәр гамәл эшләмәдеңме ди. Мин уйлап утырдым да, үземнең начар гамәлемне искә төшерә алмыйм. Балага тәэсир итә торган ди. Ул әйтә, әйе шул ди. Мин ди күршеләргә барганда, чыгып киткәндә күршеләргә барып кайтты, кунакка барды, чыкканда лимон күрдем теге өстә ди. Йөкле кеше лимон ашыйсы килеп китте. Сыгып шуны сорамыйча лимон ашаган идем ди. Ну күршеләргә әйтергә оныттым ди. Бар син аларга гафу үтен диде. Ул барып гафу үтенә, бала шунда ук туктала теге гамәлдән. Шуңа күрә баланың тыңламау, баланың шушылай тотуы кай вакытта ата-ананың гынахсыннан да булырга мөмкин. Һәм иң соңгысы дип әйтәсем килә, баланы тәрбияләгән вакытта ата кеше күбрәк тәрбияләргә тиеш. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ас-салаху миналлаһи ва тарбияту минал-аб." Игелек Аллаһтан бирелә, тәрбия атадан диде. Ана кеше дуга кылырга тиеш күп итеп бала өчен. Бу да тәрбия. Аллаһ Тәгаләдән нәкъ менә шушы игелекне сорарга тиеш. Игелек булмаса, тәрбия бирүдән кай вакытта мәгънәдә булмый. Шуңа күрә Риза Фахриддин хәзрәтләре әйтте бит инде. Кичкенә вакыттан бирелгән тәрбия ул үскәч аны бер нәрсә боза алмый инде.
Менә безнең әле тагын сораулар, кай вакытта сез әйтеп киткән идегез, нянька турында инде. Безнең әлбәттә динебездә ул тыелмый. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, иң хәерлесе ана кеше баласын карап үстерсә, тәрбияләсә. Әти кеше дә шушы тәрбиядә катнашса диде. Иң хәерлесе шул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям дә, Аллаһ Таала Коръәндә дә баланы 2 ел дәвамында имезегез дигән, бер туктатмыйча. 2 ел дәвамында ана кеше эшендәге бүтән тәрбиясен бирә икән. Имезеп. Шуңа күрә нянька дигән нәрсә ул әлбәттә яхшы. Әгәр дә акчаң бар икән, мөмкинчелегең бар икән, син ярдәм итер өчен чакыра аласың аны. Әйдә мин тегендә барып кайтыйм, монда барып кайтыйм әле дип. Әмма ул нянькасы да инде әзрәк тәрбияле булырга тиештер дип уйлыйм мин. Шулай бит инде. Ярдәм йөзеннән әлбәттә, ләкин тәрбияне, төп тәрбияне ата-ана бирергә тиеш. Ана кеше хәерле ана булырга тиеш, ата кеше үрнәк ата булырга тиеш. Менә шул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта актриса, укытучы Гүзәл Сибгатуллина. Гүзәл, сезнең гаиләдә бик кырыс тәрбия бирелә бугай, шулай бит. Әтиегез кырыс кешегә ошаган. Гомумән сезнең гаиләдә ничек малайлар өчен әти абруе зур дәрәҗәгә ияме? Менә күптән түгел генә безнең Арсланны фотосессиягә чакырган иделәр. Һәм шунда аларның фотосессиясына булмады, сөйләшү булды. Әңгәмә булды инде фотограф белән. Мин аны читтән генә тыңлап утырдым һәм фотографның беренче сорауы иде. Беренче сорауы түгел, сораулар бик күп булды. Менә синең өчен гаиләдә кем иң мөһиме, әтиеңме, әниеңме, кем баш? Һәм Арслан озак уйламыйча безнең өйдә баш әтиебез дип әйтте. Һәм мин шуңа бик сөендем, чөнки шулай булырга тиеш тә ул. Безнең әтиебез еш кына бик күп эшли, ул гел эштә, шуңа да карамастан мин теге еш кына борчылам, әти тәрбиясе җитәме, ул бит сез балалар сине күрмиләр, син гел эштә дип. Менә Арсланның сүзе булды, безнең әтиебез идә баш. Шуңа димәк, барысы да әйбәт, димәк, барысы да дөрес бара. Шул әлбәттә әгәр дә мин теге җиңә алмыйм икән, берәр төрле ситуациялар була, әгәр дә мәйтәм хәзер әтиегезгә шалтыратам, әтиегез белән сөйләшәсез, әтиегез өйдән кайткач, әтиегез өйгә кайткач аның белән сөйләшәсез, алар куркып торалар. Андый курку, балалар куркуда үсәргә тиеш түгел, әмма ләкин курку ул әйбәт яктан дип әйтәм. Хөрмәт катыш булырга тиеш. Алар бит малайлар. Шуңа күрә әтиебез ул аларны физик ягыннан да бик тарта, ул безнең әтиебез бик физик ягыннан бик көчле. Шуңа күрә без менә дзюдога йөрибез, шахматларга йөрибез. Икесе дә йөриләр. Икесе дә йөриләр һәм өйгә кайткач инде әтисе карый, ничек аның әйдә иртән торып алар теге отжимание, подтягивание анысы безнең. Сез әле аларны салкын сулар белән дә кыендырасыз бугай. Андый моментларда безнең булгалады. Хәзер әлегә туктап тордык. Әмма менә кызык булды. Арслан гел инде әгәр дә без авылга әниләргә кайтсак, мунча керәбез икән, әйдә карга чумабыз дип. Чумабыз, рәхәтләнеп, әскәр дә аның артыннан кычкыра, акрак, әйдә, бердә арттан калма, әйдә дип без аны шулай иркәлибез. Ашылды. Тик менә шундый сорау бирәсем килә. Үзем дә әни кеше буларак бик еш юлда йөрисез Арслан белән. Балалар бакчасына йөргән балалар булай да бик еш авырыйлар бит инде алар. Менә шундый вирус вакытларында ничек котыласыз менә? Аның да чыгыш ясыйсы бар. Тамагы, аның коралы, төп коралы, ничек котыласыз менә шу авырулардан, ничек сакланасыз? Әлегә Аллага шөкер андый бер генә тапкыр булгандыр безнең шундый бер бик кызык көчле вирус дип әйтим микән. Без Мәскәүгә киттек. Аның анда 3 выступлениесе, 3 чыгышы булды. Бик зур чаралар булды. Һәм берсендә ул Малахов пусть говорят түгел, привет Андрей тапшыруына яңа елга яздырырга бардык бер җырны инде. Ул анда тере тавыш белән җырлады һәм температура күтәрелде Арсланның. Бик 38 температура. Инде анда
Виктор Елисеевның Росгвардия ансамблі шақырылған, хор бит инде алар аңа уйныйлар, жырлыйлар. Ничек юк дип әйтеп булмый. Дәваладым, төне буе юк, температурасы күтәрелде. Нишләргә? Киттек. Теге температураны төшерә торган сиропны да бирдем. Шулай һәм Арслан чыкты, жырлады, күренмәде, сизелмәде. Һәм Арсланның шундый нәрсәсе бар, ул менә актерларны, артистларны бит ул сәхнәгә чыга икән, ул Жыйла, һәм бер нинди авырлар, бер нәрсә аңа бер дә менә сәхнәгә чыга икән, аңа температура менә нәрсә машауламый аңа. Онтылалар барсы сәхнәгә чыккач. Менә кайсы бер вакытларда мин Арсланга шаккатам, ул бит әле кичкенә, әмма ул җыйла белә, ничек җыйлырга белә. Һәм бик менә шуңа без Аллага шөкер, безне Аллаһ Тәгалә безнең белән без бер кайчан да андый бүтән авырлар, ниләр булмады. Ярар. Менә шулай. Ул күбрәк Арслан мәсәлән, күбрәк поездларда йөрергә ярата. Самолетларны яратмый. Ни өчен? Самолет бит инде бер карасаң кызык, очасың анда. Юк, поездларда кешеләр белән аралашырга ярата. Миңа кеше күбрәк булсын, сөйләшергә, аралашырга, шулай. Кызык, малай, субханалла, исән сау гына шулай авырмыйча, сау сәламәт булып үссеннәр икесе дә. Рәхмәт, амин. Ир-егетләр булып үсеп җитсеннәр. Рәхмәт. Үскән чакта үзеңнең нинди хыялларың бар иде Гүзәл? Һәм хыялларың тормышка ашып барамы бүгенге көндә? Мин гел үземне җырчы итеп күрә идем. Һәм менә университет мәктәпне тәмамлагач инде мин инде Йолдызлык созвездие фестивалендә еш кына катнаша идем. Һәм укып бетергәч без киттек әни белән Дмитрий Александрович Туманов янына. Әни, әйдә, шунда барыйк дип сорый әле. Дмитрий Александровичның бер шалтыратуы булды, Фәрит Рафкатовичка шалтыратты. Син бит хәзер курс җыясың. Менә бик талантлы бер кызым бар. Килсеннәр синең яныңа, карагыз әле аны дип. Шулай мине җибәрде. Димәк, минем бәхтемә Фәрит абый курс җыя иде. Чөнки дөресен әйткәндә, ул булмаса мин кермәс идем. Мин җырчы булыр идем. Монда шул хәтле зур ишекләр ачылды. Чөнки театр ул җырда, ул бию дә, ул сүз сәнгате дә барысы бергә. Шуңа күрә мин бик бәхетле ул яктан, теге без әни белән бик бәхетле көнгә эләктек. Тиешле урында, тиешле сәгатьтә булгансыз инде. Бик мөһим. Һәм менә шунда укырга кердем, укыдым. Шуннан инде бик кызыклы рольләр, бик әйбәт рольләр булды. Аны искә төшерсәк, инде ул Зәңгәр шәлдә Мәйсәрә ролен башкардым. Ул бер мишәр кызын уйнадың әле син Зөбәйдәдән баласында. Буа кызын. Бик кызык ул аны. Еш кына тамашачылар искә төшерәләр именно менә шул рольне. Сез шунда бик кызык уйнадыгыз дип. Минем дә истә калган. Аннан инде Диләфрүзгә 4 кияү Диләфрүз ремейк. Шунда Гыргырый кияүләре, иң яраткан спектаклем Гыргырый кияүләре. Мәйсәрәне ни өчен яратам? Чөнки анда җыр да бар. Уйнарга да бик кызык. Әмма ләкин анда мин ничектер Мәйсәрәне икенче яктан ачтым. Миңа калса, минем уйлавымча, әзрәк мин икенче Мәйсәрәне, җылак Мәйсәрәне уйнамадым, көчле Мәйсәрәне уйнадым. Шул ягыннан мин бу рольне бик миңа көчле образлар бик ошый. Менә шуңа күрә моның өчен бу спектакль миңа якын. Аеруча якын. Мин аны бик җылы искә төшерәм. Һәм партнерларым да бик шәп булды. Ирек Кашапов, Ришат Ахмадуллин. Инде декретка чыккач, әле дөресен әйткәндә декретка чыкмадым, әмма ләкин мин балага узганымны белгәч, мин укырга кирдем ГИТИСка. Һәм укырга киргәндә мин әнидән сорыйм, әйтәм, әни, хәзер я укырга керәм мин, я хәзер инде өйдә декретта утырам. Юк, йөрибез. Әгәр дә син керә алдың икән укырга, бала белән барырбыз, укырбыз, бер дә борчылма. Шуңа күрә менә әгәр дә һәм мин ГИТИСта инде режиссурга укыдым. Читтән торып. Читтән торып. 5 ел шунда укып йөрдек. Без елына 2 тапкыр без сессияларга йөрдек. Арслан белән укып башлаган. Арслан белән әскәр кушылды. Әскәр кушылды һәм ГИТИСта бөтенсе шакката иделәр. Бездә андый беренче тапкыр. Чөнки бер бала белән йөргәннәре бар, әмма 2 бала белән шакката иделәр. Аба уже икенче бер сессияны калдырмадым. Әскәргә әле 40 көндә тулмады. Без самолетка киттек, очтык. Аллага шөкер барды, әйбәт булды. Менә шулай безгә
Аллаһ Тәала ярдәм итә. Андый әлбәттә авыр чаклар булды. Әмма менә әни бала белән өйдә кала иде. Мин гел озак имездем, мин озак кына шуңа гел имезеп тора иде. Безнең уку да аер теге туктамады. Бала ашату бердә туктамады. Шул Правильный рәвештә алып бара белгәч, бу инде бик шәп һәм әнигә монда иң зур рәхмәт. Шулай бит ярдәмчең булган өчен. Әлбәттә, әйе. Һәм менә сорау туа Арслан ни өчен шундый? Чөнки ул ГИТСта үсте. Аны ул инде диплом ГИТСын, аның дипломы бар. ГИТС дипломы. Әйе. Шуңа күрә һәм дипломны да без аның белән икәү алырга бардык. Мәскәү безгә бик күп, миңа бик күп белем бирде, бик күп, ничек дип әйтим, тәрбия бирде. Бик күп нәрсәләрне күрдем һәм укырга да өлгердем. Һәм Арсланны, Әскәрне театрларга алып бардым. Гел кичкенәдән үк Арслан менә ул спектакльләр карап үсте. Балаларны анда кертергә мәсәлән ярамый, әгәр дә анда 18+ мәсәлән, я 12 юк барыбер керә, карый, шауламый, рәхәтләнеп бик кызык булды. Мәсәлән, без театр нацияга бардык, анда сказки Пушкина булды. Юк, вы что, нет, не пустим, нет. Я говорю, ничек инде әйтәм, без Казаннан килеп, монда карады. Арслан чөнки ул 2 яшьтән инде менә шул бөтен сказки Пушкинны белеп үсте. Шуңа аңа бик кызык булды каравы. Искиткеч ана син. Субханалла. Күз тимәсен, шулай. Алла берсе шулай булырга насыйп итсен, Ходай. Күбәйергә насыйп итсен, Алла берсе. Планнар бардыр бит? Булса була. Әйе, барсы да Ходай кулында. Шулай бит. Арслан бик җитди шигырьләр сөйли, бик җитди җырлар җырлый. Репертуарны ул үзе сайлыймы, әллә син сайлыйсыңмы? Чөнки без сезне әлеге тапшыруга чакырганда, Арслан белән килерсез микән дигәч, белмим, Арсланнан сорармын әле дидең. Димәк, ул үзе хәл итә. Күп очракта. Дөресен әйткәндә, миңа ул бик сөендерә, чөнки мәсәлән шигырьләрне, я җырларны ятлаганда, ул үзе импровизирует. Ул үзе миңа тәкъдим итә, бәлки шулай итәрбез. Һәм күп очракта бик дөрес, бик кызык импровизациялар һәм әйбәт килеп чыга. Мин сөенәм, чөнки ул теге әни өйрәтә генә дип, ул робот кебек кенә түгел, ул минем арттан кабатламый, ул үзе тәкъдим итә. Һәм шунысы бик сөенечле. Репертуарга килгәндә, әлбәттә, мин аны сайлыйм, мин тәкъдим итәм. Ничек сиңа юк ошамый, әйдә тыңлап карыйк, бәлки шулай. Әлбәттә, бик күп күрсәтәм теге элке артистлар ничек җырлый, ничек чыгыш. Мәсәлән, шулык хәзер теге мальчишки-бальчишны без бөтен фильмнарны карады да, Арслан миңа ошый, бик ошый дип, шулай без аны ятлыйбыз инде. Димәк, ул баш тартса, син инде каршы килмисең. Аның баш тартканы бар син тәкъдим иткән материалдан. Әйе, бар. Юк, мин аны җырлый алмыйм дип, юк, мин аны сөйли алмыйм дип. Әгәр дә безнең бөтен шигырьләр, бөтен җырлар интуиция аша бара. Ул миңа шул ук теге бит инде священный война җыры, ул булай гына килмәде. Ул миңа менә шүкеш кебек башыма бәрде. Кылагыма кемдер пышылдады, священный война. Әйттем, әтигә әйттем, юк ди, ул бит инде бик әйтәм, җырлыйбыз. Бик күп кеше теге якындагы кешеләр инде юк, инде нинди священный война 4 яшендә. Да, һәм без аны яздырдык. Тиз генә мин бик ашыгайдым. Нигәдер мин бик ашыгайдым. Әйтәм, Арслан срочно, әйдә, тизрәк яздырабыз. Тизрәк клип ясыйбыз. Тиз чыгарырга кирәк. Ләкин мин аны бабайларны гына хөрмәт итеп, бабайларга гына багышлап яздырдык ул. Һәм яздырдык. Икенче көнне үк шәй эчкәндә аны хәбәрләрдән күрсәтәләр. Бөтен дөнья Татарстанга танылган, күбегез белә торган Арсланны инде хәзер бөтен дөнья белә священный война җыры белән. Мәйтәм, Арслан, без бит моны кичә генә яздырдык. Ничек мәйтәм шулай килеп чыкты? Ул мөгъҗиза булды. Һәм аның бөтен сөйләгән әйберләре, җырлары шулай. Чөнки ни өчен
мин Арсланга нәрсә дип әйтәм, булай гына сәхнәгә чыкма. Әгәр дә минем тәң казлары чыкмый икән, сөйләмә, җырлама, аңладыңмы? Булай гына сәхнәгә чыкма дип аңа мин планкалар, задачалар бик Планка демәк, әнинең тәненә кастан чыгара тиеш. Әгәр дә чыкмый икән, димәк сәхнәгә чыгарга кирәкми. Һәм мин хәзерге балаларга да укытканда әйтәм, юк булмады. Тәң казлары чыкмады. Кастәннәре, тәң казлары. Кастәннәре. Дөресме? Кастәннәре, дөрес. Теге Станиславский бит инде шанмыйм дигән, не верю дигән, Гүзәл Сибгатуллина юк, кастәне чыкмады дип әйтә инде. Шулай, менә шулай ук теге, менә нигәдер күбесе бит инде хәзер безгә төрле почмаклардан язалар. Америка булсын, ул Европаданмы. Менә кичә Арслан, балакаем, сине Одесса белә, яратабыз, Баку белә. Әйтегез әле зинһар өчен Арсланга аны Калифорнияда беләләр. Күрсәтегез әле картада кая ул Калифорния, без аны яратабыз. Монда вдруг килсәгез, безгә кирегез дип, менә бик күп хатлар язалар, миллионлап бүгенге көндә үк. Һәм ул нәрсәгә алынмаса да, нигәдер кеше җылый караганда аны. Белмим нәрсә ул. Энергетикасы микән да, менә тамашачыга барып ирешә, аның әйтәсе сүзе, җырланган җыры, бу инде артист өчен иң мөһиме. Һәм киләчәктә буламы ул, юкмы, буламы ул артистмы, юкмы, онсы мөһим түгел. Бүгенге көндә бар бит андый кешеләр кем әйтә, нәрсәгә кирәк ул сезгә? Нәрсәгә андый баланы азапландырасың? Юк, ул булдыра икән, була икән аның җырласын, үзенең теләге бар бит аның. Бит теләге белән чыга. Әни иртәгә кая җырлыйбыз, кая барабыз, аның йөзенә шатлык чыга, сөенеч, ул бик сөенә, шуңа күрә. Ләкин шундый сорау бирим әле, менә ул кичкенәдән шундый зур игътибарга, мәхәббәткә чумып яшәгәч, бер ара шул игътибар кимеп китсә, аңа авыр булмасмы? Юк, авыр булмас. Чөнки без аны әзерлисеңме? Әйе, син юлдыз түгел, син талантлы. Әгәр дә син талант белән туалар, ләкин талантны үстерергә кирәк, эшләргә кирәк. Мин аңа бик күп теге, мәсәлән, шул Кобзонны сөйлим. Ул бит инде Кобзон белән күреште. Аның теге бик күп мисаллары. Шул мәйтәм, күптән түгел генә бит инде Илһам абыйның видеоларын кабызып, һәм аның интервьюсын кабыздым. Мәйтәм, кара, ул нәрсә дип әйтте? Талант белән тудым. Әмма ләкин талантлы, мин талантлы дип йөрсәң, ул инде чыкыр синең өчен, эшләргә кирәк, эшлә, үзеңдә эшлә, гел эшләргә кирәк дип, мондый. Һәм теге нигәдер мин Кобзонны, Иосиф Давыдовичны искә төшерәм. Ни өчен? Чөнки без аның белән күрештек, аның җырларын җырлыйбыз. Ул безгә фатихасын бирде. Ул бит инде Арслан сорады, я вашу песню пою дип әйтте. Һәм әйтәм, Арслан, әгәр дә ул теге костюмда утырса икән, Кобзон нәрсә дип әйтте, костюмны кидең икән, басып тор, утырма. Андый моментлар бик теге, аңа менә шул өлкән танылган артистлар турында бик күп сөйлим. Субханалла. Балаларга килгәндә нәрсә, ничек үстерергә? Без бик күп, мәсәлән, Чарли Чаплин турында фильмнар, ул теге йоклар алдыннан, менә андый сорау булса, сезгә бик рәхәт кабул итәбез. Мәсәлән, әкиятләр әлбәттә бик күп укыйбыз. Татарча әкиятләр бик күп укыйбыз. Әмма еш кына без кинолар карыйбыз. Резо Габриэдзе, мәсәлән, фильмнарын карарга яратабыз, мультфильм. Чарли Чаплин, алар рәхәтләнеп әскәр белән төнләбез, планшетны алабыз да, утсыз ятабыз, менә шул фильмнарны карап, алар бик күп сораулар бирәләр. Балалар белән фильмнар кара, әйбәт фильмнар карарга кирәк. Ул аларны үстерә, ул теге сәнгать ягыннан да үстерә. Үзәң үстерә. Әйе. Шулай да балалар сине соңгы арада гаҗәпләндергән момент бармы, исеңә төшәме? Ничек гаҗәпләндерделәр? Үзеңнең балалармы, укыта торган балаларыңмы, синең менә укыту эшең турында да сөйләшмәдегез? Менә сәләтле балалар бит инде бик күп. Хәзер интернетны ачсаң бит инде дә, менә күптән түгел генә бит инде узган елны голос тапшыруында мин үземне теге, мәсәлән, әйбәт фильм карасам, җылыйм. Әмма ул бик сирәк була. Ә менә голоста Рутгер Гаррихтны күргәч, ул минем теге сөенештән
шақ қатып, мен жылый башладым туктамыйча. Арслан, әне нәрсә булды? Мен әйтәм, Арслан, каралы бу сәләткә, бу бит инде сәләт, мен әйтәм. Син каралы. Һәм Арслан әйтте, да, он круче меня поет, дип шулай әйттем, әйтәм. Менә шақ каттым. Неужели алай? Ул бит теге бәлки аның җырлавы әллә ни түгел, әмма ул зур артист. Һәм менә Кремльгә барганда инде Арслан белән җырларга без килдек тә ачкыч алырга гримеркадан. И бер анда бит инде алтын бөтен гримеркалар һәм апа әйтә инде безгә, сезнең белән бер малай була. Ә мин белә идем, Арслан ул концертта бер генә малай, кичкенә бала. Мен әйтәм, кем ул? Рутгер Гарихт. Арсланның сөенчен белсәгез, ул коридорлар буйлап Рутгер дип шауып йөрде. Аңа Кобзон да кирәк түгел. Теге әллә нинди зур артистлар Рутгерны күргәч, һәм алар озак кына бер гримеркада утырдылар. Һәм мин Арсланга шунда ук та мисалны бирмәйдем. Каралы Рутгерга. Шул хәтле тыйнак, ул бит нинди зур йолдыз мәйтәм. Менә шундый булырга кирәк дип, миңа бик теге еш кына искә төшерәбез. Әгәр дә әз генә Арслан тиген итә башласа, мәйтәм, Рутгерны искә төшерәле. Ул бит шундый ук бала, йолдыз. Һәм Арслан шунда ук, һәм ул шунда ук Рутгерга әйтте, миңа бик ошады ул менә Арсланның ул ягыннан, ул әйтте, ты круче меня поешь, ты такой крутой, молодец, дип. Юк инде, син дә крутой, юк. Ә минем әнием сине белә, ди, ул кайчандыр Рутгер безгә дә бик приятно булды инде. Минем әнием кайчандыр теге священный войны күрде дә, какой пацан дип күрде дә, шуңа күрә мин сине тоже беләм, син тоже крутой дип алар. Әниләр өчен диалог булды аларның. Шуңа менә шуңа каттыргач, минем өчен әлегә менә Рутгер булды, ә бүтән мин теге Үзеңнең укучыларың арасында. Укучылар арасында, мәсәлән, күптән түгел генә узган елны декабрьдә инде ахырында миңа бер кыз килде, әти-әниләре бик борчылып, менә ул безнең шундый бик тыйнак, менә кешеләр белән аралашканда үзен тота, теге ачык түгел, мәктәп тиздән мәктәпкә барырга. Һәм без менә теге кичкенә генә адымнар белән эшли. Алар менә әти-әниләренә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар миңа ышанып баланы алып киләләр. Һәр көнне түгел, атнага 2 тапкыр әйтелгән вакытта гел алып киләләр. Һәм шул хәтле ул хәзер ачылды. Ул матур шигырьләр сөйли. Ул кызда көч тойдым. Ул да үзендә көч тойды. Менә иң мөһиме шул булды. Менә мин аны еш кына теге балаларга, янәләргә үрнәк итеп әйтәм. Әгәр дә үз өстеңдә эшлисең икән, бар да килеп чыга, бар да була. Бер дә туктамаска кирәк. Иң мөһиме тырышлык һәм теләк. Бик зур рәхмәт, Гүзәл. Син гаҗәеп кеше, гаҗәеп талантлы актриса, гаҗәеп талантлы ана, иң мөһиме. Бик зур рәхмәт сиңа бүген безнең белән булганың өчен. Без бик шат булдык синең белән әңгәмә корырга һәм тамашачыларга да Арслан хәтле Арсланның әнисе кем икән дигән сорауларга җавап табылгандыр. Миңа калса, хәлбуки сине инде күп кеше актриса буларак белсә дә. Бик зур рәхмәт, сиңа да уңышлар, егетләреңә дә уңышлар. Исән сау булыгыз, тагын күрешергә ясына ала бирсә. Чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Сез искиткеч иризде алып баручы һәм искиткеч актриса. Сезгә дә тапшыруга да сезгә зур уңышлар һәм кызык кунаклар булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәм, бүген кунакта актриса, укытучы Гүзәл Сибгатуллина булды. Без сезгә Гүзәл белән исәнлек, саулык теләп сау булашабыз.